Тамырын тойган ағас қына үсә, тамырһыҙ ҡорой тип бик тапҡыр әйткән ата-аталарыбыҙ. Әлхәмдулилlah, шәжәрәһен бөгөн өлкәндәр генә түгел, йәштәр ҙә бик ҡыҙыҡһынып өйрәнә. Кем мин? Тамырҙарым ҡайҙа барып тоташа? Арыу нәҫелем нимәгә маһир, нимәгә һәләтле? Ошо һәм башҡа һорауҙарға күптәр яуап эҙләй. Тамырҙарын барлағас, өлкән быуынға ла ҙур илтифат һәм хөрмәт күрһәтә. Быйылғы иҫ киткес матур йәйҙең бер көнөндә Асҡын районы Солтанбәк ауылы янындағы йәшел аҡландарҙың береһендә Хозур төбәктең данлыҡлы хәҙрәте Хөснияр Диләфҡаровтың варithтары йыйылды. Күңелле сараны ойоштороуға билдәле шәхестең бүләсәһе, Асҡын районының тарих тыуған яҡты өйрәнеү музейын етәкләгән Әнзирә Ғәниева һәм Солтанбәк ауылы мәсетендә имам-хатип бурысын тормошҡа ашырған бүләһе Айрат Насретдинов күп көс һалды. Йәнле осрашыу Ҡөрьән аяттары, илһамлы вәғәздән, Хөснияр мулла һәм башҡа мәрхүмдәр өсөн доға ҡылыуҙан башланып китте. Шәжәрә ағасын төҙөүгә ҙур тырышлыҡ һалған Әнзирә Мөкәррәм ҡыҙы. Һәм уны тулыландырыу, республикабыҙ тарихында тәрән эҙ ҡалдырған олаталарының документтарын өйрәнеү буйынса мауыҡтырғыс эше һаман да дауам итә. Biz шушындай очрашуны 10 йыл элек, 2012 йылда Асҡын ауылында ойоштырған идек. Менә ул нигә именно быйыл менә бүйек Ватан сугышының 1812 йылдагы Ватан сугышының 210 йыллыгы. Ул вакытта 200 йыллыгы иде. Безнең 6-нчы буын картәйебез шушы Ватан сугышында катнашкан Загафуран, ул иске Күскилдедән, алар башҡорт армиясы өсөн атлар, рус армиясы өсөн атлар иткәннәр һәм ул хәрби походта катнашып инде алар Парижга кадәр барып җиткәннәр. Ул исән-сау әйләнеп кайткан һәм Хөснияр Загафураннан туган Ағлиулладан Диләфкәр һәм Диләфкәрдән безнең туган Хөснияр картәйебез. 2010 йылларда башҡорт әҙәбиәте антологиясында таптым аның шиғырын, Хөсниярның шиғырын. Аның юл язмасыннан өзөк. Һәм без аның тарихын, биографиясын, тормош юлын өйрәнә башладык. Мин архивларға мөрәжәғәт итеп, төрлө ердә эзләнүләр алып бара башладым. Һәм без бик күп материаллар таптык. Институт история языка и литературы да инде булып, Уфада аның ҡулъязмасы бар икәнен отчетлар буйынса инде археографик экспедиция булган Асҡын районына 70-нче йылларда инде узган булатның 70-нче йылларында. Һәм шул вакытта экспедицияның отчетында язылган шундый Хөснияр исемле кешенең ҡулъязмасы табылды, шундый дәфтәрдә, шундый юл язма дип инде. Һәм мин эзләнүләр башладым бик күп җирләргә һәм безгә Минингали Хусайнович Надыргулов аның шушы юл язмасын тауып, тәрҗемә итеп бирде. Biz аның шулай хажга барганын, указлы мулла булганын белә идек инде. Һәм мин архивта, Башҡортостанның милли архивында аның менә әле күптән түгел генә указын таптым инде. Ул имам итеп Солтанбәк ауылына армиядан хезмәт иткәннән соң җибәрелгән. Бу 9 биттәге шушы указда инде аның патшага мөрәжәғәте, экзаменнар бирергә инде һәм прошениесы инде. Һәм шулай ук имам итеп Солтанбәк ауылына җибәрелү турында языла. Бу 1883 йылда була ул һәм 1884 йылда килеп шушы Солтанбәк ауылында яшәй башлай картәйебез. Һәм 20 йыл инде килеп 2 катлы мәчет төзетә. 20 йыл шунда динне алып барган була. Указный мулла булып, хәтта армия сафларында ул вакытта патша Россиясы хезмәт итәргә барган вакытта шундый мәртәбәгә ия кеше уку биткәчтә авылыбызның нәселебезнең бер сабагы Фәндия апабыз Мәүлия кызы сөйләгән буенча ул армия баргас комиссия үтәргә ничек дип әйтергә, оят йөрен күрсәтергә тырышалар икән, карарга комиссия үткәндә. Ул шундый дуганы укый да икән. Төшерә куя бер бүлмә дип әйтергә кирәк инде. Оят йөрен күрелмәгәннәр. Потому что медсестрлар да ир кешегә дә күрсәтергә ярмый безнең ислам динендә оят йөрен. Шулай иттер, ул дуга укып, ул оятын күрмәгәннәр. Хикмәтле кеше дип аны язып куйган булганнар. Ул безнең картатабыз бер буын алтарак туган кеше. 4-нче елны үлгән булгас, менә исәпләп карагыз әле үзегез нисә килеп сыга. Армия сафларына хезмәт иткәндә үк аны үзләрендәге ул башлыклары полк командиры дип әйтәйек безнең әйткәндә. Хөрмәт итеп аны Бохарага укырга ибәрә.
Аныңсы ул үзенең атасына шундай яхшы итеп хезмәт иткән өчен полк командиры мактау хаты ибәргәс, аталарын да кунакка чакыра. Аталар менә безнең картатабыз бу безнең авылныкы түгел дип үтәш иске күскелтә авылыннан Диләфкәр карт аны малай инде. Диләфкәр Хөснияр. Ул вакытта аталар килгәнсе полк командирын укырга бергән була. Тегеләр әле ай буена ат белән килә ул вакытта ат белән йөриләр бит инде. Килә биткәнсе Оренбургта хезмәт иткән була. Аны ул Бохара укырга бергән булалар инде. Шулай итеп ул Бохарада укып кайтып, дини гыйлемне Бохарада дәвам иткән була. Анысы ул Боройда укыган була. Хабанду яланындагы сәхнәгә бер артлы хәдрәттең кызлары Камила, Мәсбүрә, Хәнә, Нәфкия һәм Әгъләм менән Асрар улдарының иян-сәрдәре килеп батты. Һәрбере үзенең хәл торышын, эшләгән урынын, иян-төягенә һөюен бәян итте. Сыгыш яһаусылардан күбеһе аскын ирендә үткән. Сит төбәктә яшәүсе башка варифтарында картаталарының бәрәкәте һакланган изге ер үҙенә тартып тора. Шуға ла беҙ бында бөгөн йыйылганбыҙ, дип телмәр тотто был сарала туган тумаса. Горурланабыз шушындай карттайларыбыз булганлыгы белән. Алар үз вакытында динне, ислам динен һәм шушы халыкның укымышлылыкка өндәп, халык алга бәхетле, алдагы тормышларында бәхетле яшәсеннәр, укымышлы булсыннар дип тырышкан заялы кешеләрнең берсе инде ул Хөснияр картайыбыз. Һәм менә ул шушы Солтанбек авылында бик күп көч салган, шушы мәчет төзетү буенча да. Һәм әлбәттә, бүгенге көндә аның оныгы менә Айрат Насыртдинов аның эшен дәвам итә. Шушы Солтанбек авылында, мәчетендә имам хатип булып тора. Әлегә хәтердә 7нче класста укыган вакытта без бөтен класс белән ул вакытта Муллакай дигән авылга җыю төшеп, класс итәкчесе Масуат Мусилович белән Булмазага кирдек. Булмаза дигән авылга туганнарына кирип сәйистек, Заридан төшеп, Теплоход Заридан. Шул вакытта бер әби аларның туганнары инде. Мине кемгәдер ошатып, син балам, Бәдертдин хәлфә аныга түгелсеңме дип сорай. Шул әби, дидем, әйе, каян беләсез? Син картатаңа бик ошагансың ди. Бәдертдин картата кагырас хәлфә булып, шул Хөснияр хәзрәтнең мәдрәсәсендә укыта иде, безнең картатай. Укыткан булган инде. Син алай булгас, балакаем ди, безнең танлыклы Хөснияр хәзрәтнең да оныгы буласыңмы дип сорай әби. Мидем, әйе, без аны табит сабак алдык, билги сактарыбыз да ди. Шул әби карт әби иде менә. Уйлап карагыз әле. Ул вакытта Булмазы, Урыс вакыты, Муллакай, Әммир, Кашка авылларда безнең хәзрәткә килеп, менә шунда Шураш Кәмәшидә авыллары данлыклы мәдрәсәдә, Хөснияр хәзрәт мәдрәсәсендә дин алганнар, дин гыйлеме. Шундай көстө динле кеше булган. Илне, генә авылыбызны динне күтәргән, Аллаһның кушканын үтәргә тырышкан. Шуның һымак был мәҗлестә лә һәрбереһе туган ягына йылы һүҙҙәр, мәрхүмдәргә ихлас дугалар багышлап, касандыр өҙөлөп калган туганлык ептәрен ялганы, ныгытты, саф һауала ойыштырган табын артында телеңде йотырлык былаудан ауыз иткәндә адрес телефондары менән алмашты. Оҙаҡҡа һуҙмай, яҡын ваҡытта йәнә осрашырға һүҙ ҡуйышты.